функциональ грамоталылыкны формалаштырууның алдыңкы тәҗрибәсен туплау һәм таныту максатында республикабызның һәр төбәгендә үзәкләр булдырылды. Бүгінгі күндә функциональ білім беру яңартылған федераль стандартларның төп юнәлеше булып тора. Һәм инде бу безнең балаларның конкурент касыйләтле шәхес тәрбияләүдә төп алымнарыбыз була инде. Анда без балаларыбызны креатив уйларга, уку грамоталыкларын арттыру өстендә эшлибез. Гимназия мөгаллимнәренең бу эштә уртаклашыр тәҗрибәсе бар. Биредә укучыларның функциональ грамоталылыгын формалаштыруга системалы якын килү исемле семинар үтте. Чарада районыбызның мәктәп директорлары, аларның орынбасарлары, мәгариф идарәсе белгечләре, Мензәлә педагогия күллиятеннән, Йорт-Чаллы мәктәпләреннән килгән кунаклар катнашты. Школа очень красивая. Кабинеты оснащенные очень понравились. Вот. Встретили замечательно. Здесь люди очень хорошие, видно сразу. Вот. Поэтому как бы в Муслюмово мы первый раз. Мондай семинарларга без бик теләп бирибез, чөнки алар безгә мәктәпләрнең, район, авыл мәктәпләренең ничек яшәвен, нәрсә белән сулавын аңларга ярдәм итә. Чөнки без киләчәктә булачак укытучыларны әзерлибез. Укытучыларны әзерләгәндә мәктәп укытучыларының тәҗрибәсен файдалану, аларга күрсәтү бик кирәкле һәм уңышлы әйбер. Мәктәп проект методы белән уңышлы эшли. Бу хезмәтнең нәтиҗәсе белән таныштыру өчен методик берләшмәләр проект эшләреннән күргәзмә әзерләгәннәр. Гимназия мөгаллимнәре дәресләрдә функциональ грамоталылыкны үстерүнең кызыклы ысулларын тәкъдим иттеләр. Мастер-классларда укытучылар педагогик осталыкларын һәм белемнәрен чарлады. Укучылар белән дәрестән тыш эшчәнлекнең актив формалары да күрсәтелде. Эшлекле чара функциональ олимпны яулап алу исемле квест белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.